Hayırlı kеш, hürmetli televizor караучылар, Müslim телевидениесі өзінің тапшыруларын башлый. Хәбәрләр чыгарылышы белән студияда мин, Лилия Шәймиева, бүгенге чыгарылышта. Тукай сүнмәс йолдыз ул Müslim Зурлап шагыйрьнең туган көнен билгеләп үтте. 40 ел үтсә дә һаман да истә. Радиацион авария һәм һәлакәт корбаннарына юбилей медальләре тапшырылды. Бөхтәлек район йөзе, чисталык 2 айлыгына синдә кушыл. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Мәлләтамак авылының Тукай паркында киң җәмәгатьчелек Габдулла Тукайның тууына 140 ел тулу уңайыннан тантаналы митингка җыелды. Тукай сүнмәс йолдыз ул. Шул исем астында узган әдәби-музыкаль кичәдә район башлыгы Альберт Хуҗин, Чоллы икмәге акционерлык җәмгыяте генераль директоры Рафаэль Юнусов катнашты. Моннан 2 ел элек Мәлләтамак авылының Тукай урамында нәкъ мәчет каршында бөек шагыйребез исеме белән аталган парк ачылган иде. Тукайның бюсты урнаштырылган урын хәзер истәлекле чаралар үткәрүнең үзәгенә үрелде. Халкыбызның яраткан шагыйре бөек Тукайыбызның туган көне быел да шушы истәлекле урында үткәрелде. Менә чынлап Габдулла Тукай безнең мәчетнең һәм дингә каршы бер кайчан да каршы булмаган. Һәм ул үзенең шигырендә дә әйткән, сәҗдә кылам мәчеткә кирип, һәм кинәя күңелләрем дип әйткән ул. Шуңа күрә менә Мәлләтамагында мәчет каршында бик матур бәйрәм ел сайын район буенча үтә. Тукай инде ул безнең поэзиябызның кояшы. Һәр вакыт аннан үрнәк алабыз. Дәресләрдә Габдулла Тукай иҗатын яратып өйрәнәләр балалар. Аның инде балалар бакчасыннан ук аның һәрбер әсәрен һәр бала яттан белә. Югарырак классларда инде аның тормышын, иҗатын тирәнтенрәк өйрәнәбез. Аның инде безнең милләтебез өчен чын көрәшче икәнлегенә балалар инанып үсә. Мин үзем аның Коръән укысам дигән мөнәҗәтен әйтмәк телим. Нишкәрә күңелем Коръән алып укысам, җаным минем киңәя, сәҗдәләргә ятам, тәсбих әйтәм, рухым ләззәтләнә, кинәнә. Габдулла Тукайның бәләкәй чактан укырга нык яратадыр идем. Шуның сүзләрен белән язылган җырларын да җырларга яратам. Һәм безнең бер тапкыр класста уен викторина үткән иде. Шуны Габдулла Тукайның иҗаты турында. Һәм мин шул уенда беренче урын яуладым. Халык язучысы Фуат Садриев, балалар шагыйре Мөҗәһит Әхмәтҗанов шагыйрьнең иҗатына тукталып, аның бөеклеге алдында тагын бер мәртәбә башларын иделәр. Аш сөреңне Тукай, әйләнәм дә сиңа кайтам Тукай. Кая барыйм, кемне актарыйм, ярый әле син бар бу дөньяда. Сиңа әйтәм һәр чак афарин. Синең сүзне хәзер тикшермиләр, синнән беркем гаеп эзләми. Син әйткәнсең икән, димәк дөрес, матурлыкны күңелсезләми. Узган гасыр башындагы борылыш чорында Тукайны борчыган сораулар бүген дә актуаль булып кала. Шуңа күрә Тукай безгә һәр чак якын. Шагыйрьнең туган тел шигыреннән татар гимнына үрелгән юллары парк киңлегенә уелып язылган иде. Бу эшне дә мәдәни парк булдыру һәм бөек шагыйрьгә бюст урнаштыру инициаторы тумышы белән Мәлләтамак авылыннан булган Рафаэль Юнусов башкарткан. Тукайның бүген 140 елдан соңнан иҗаты бүген дә шушындый бик тә әһәмиятле һәм кирәк. Шуңа күрә әлбәттә бу уже шушы аңлатып торалың ким икәнен, чын рәвештә даһи кеше икәнен инде әйтеп киттек. Пушкин дибез, Лермонтов дибез, Маяковскийны укыдык инде, Есенин турында сөйләп алдык. Рәсүл Гамзатовның бар ниләре, великий кешеләр, Сиңгиз Айтматовлар бар. Безнең Тукайыбыз аннан ким түгел. Бөек Тукайның безнең арабыздан китүенә 140 ел вакыт узса да, аның үлемсез шигырьләре безнең йөрәкләрдә мәңгелек урын алды. Бүген карты да, яше дә Тукайны олылап искә ала. Бәйрәм чарасы район мәктәпләрендә укучы балаларның чыгышлары белән үрелеп барды. Тантанада Тукайның җырларын да, шигырьләрен дә ишетергә, әкиятләрен дә күрергә мөмкин булды. Чараның ахырында авыл өстенә "И туган тел" җыры таралды. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Müslim телевидениесе.
Тукайлы буынның келешегі бар. Мөслим районында бейік татар шағиры Ғабдулла Тукайның 140 еллык юбилейна бағышланған шоралар программасы 2 күн дәвам етті. Ғабдулла Тукай исемендәге Мөслим орта мәктәбендә шагыйрьнең тууына 140 ел тулуга багышлап әзерләнгән шора зур бәйрәмгә үрелде. Шын талантлар парадына үрелгән шорада район мәктәпләрендә белем алучы укучылар шагыйрьнең әсәрләрен әйтерсең безнең көннәргә дәште. Кунакларны каршы алу һәм сәламләү җырлы биюле күренеш белән башланып китте. Театральләштерелгән спектакльләр үзгә бер җылылык белән мәктәп диварларына күчте. Тукай әкиятләре геройлары мәктәп коридорларында ук җанланып киткән кебек тоелды. Пешән базары күренеше күңелнең иң нечкә кылларын тибрәтте. Базарда тәкъдим ителгән читек, шәльяулыклар, сын-нигъмәт белән бергә Осрамага бала сатылу турында салынган сүрән хәбәр әйтерсең безне Тукайның бала чагына алып кайтты. Тукай мәктәбен тукайсыз күз алдына китерү мөмкин түгел. Бүген бездә зур бәйрәм. Шагыйрыбызның шигырьләрен, җырларын өйрәнеп, матур итеп чыгыш ясарга әзерләндек. Безнең буын ул бит инде Тукай белән үскән буын. Без Тукайның шигырьләрен ятлап бәләкәй чактан, аның туган телен ятлап, шул туган телне һәр вакытта сөйләп, җырлап үскән буын. Тукай безнең йөрәкләрдә һәр вакыт туган чыкты менә, ничектер илаһи зат кебек инде ул. Аңа без ничектер белмим, аның менә bütün şiirləri bilə hislənib, özümüzün işləşularını kullanıb, hər bir şiirimizdə, hər bir işimizdə, qul işlərimizdə, hər bir yerdə mənə onu kullanırğa tırşağız indi. Район активы мәктәпләрнең татар телчеләре, укытучылар һәм укучылар һәр әзерләнгән номерны таң калып тамаша кылды. Мөслим гимназиясының кыю егетләр ансамбле башкаруындагы пар от җырын тыңлаганнан соң кунаклар мәктәпнең 2нче катына узды. Биредә аларга Тукай иҗаты мәңгелек исеме белән әзерләнгән сәхнәләштерелгән күренешләр тәкъдим ителде. Тукай белән кызыксынган балалар бик күп, һәм аның рухы аларда яши дип уйлыйм мин. Һәм бик матур шигырьләр иҗат итәләр балалар. Тукайны укыйлар, өйрәнәләр, аны яраталар. Һәм мин үзем шәхсән Тукай иҗатын гомерем буена яраттым, укыдым, укыйм һәм укучыларымда да әлеге шагыйрьгә мәхәббәт тәрбияләдем дип уйлыйм. Тукайга мәхәббәт балаларда тәрбияләнә дип уйлыйм мин. Чөнки аның шигырьләрен яратып укыйлар, тыңлыйлар. Тукай әсәрләре буенча төшерелгән мультфильмнарны яратып карыйлар балалар. Андагы персонажлар белән янып яшиләр. Тукай әкиятләре буйлап әзерләнгән театраль күренешләр соңыннан иҗат остаханасы белән дәвам итте. Тукай әкиятләренә ясалган рәсемнәр күргәзмәсендә шагыйрьнең әсәрләре иҗат җимешләре булып кәгазь өстлекләрендә урын алган иде. Укучылар һәм укытучыларның уртак көче белән әзерләнгән күргәзмә чын ачыш булды. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Бердәм Россия сәяси партиясе тарафыннан 24 апрель көнне җиңү диктанты халыкара акциясе узды. Җиңү диктанты 2019 елдан бирле үткәрелә һәм ул быел 8нче мәртәбә узды. Акция республиканың 500дән артык мәйданчыгында оештырылды. Мөслим лицейе шул мәйданчыкларының берсе иде. Биредә 50дән артык укучы җиңү диктанты акциясына кушылды. Җиңү диктантын язу укучыларның бөек ватан сугышы хакындагы белемнәрен тагын да үстерергә ярдәм итеп кенә калмый. Әлеге чара үсеп килүче буында патриотлык хисләрен тәрбияләргә, әби-бабаларыбызның батырлыгы белән горурланырга да ярдәм итә. Укучылар монда бик актив катнашалар, бик теләп катнашалар. Алар бу диктантка алдан әзерләнделәр. Күбрәк мондагы сораулар Бөек Ватан сугышының җиңүенә багышлана, гомумән Бөек Ватан сугышына багышлана һәм укучылар үзләренең белемнәрен менә бу шушы диктантта тикшерәчәкләр. Акцияда катнашучыларга 25 сорауны үз эченә алган диктант битләре таратылды. Җавап бирү өчен 45 минут вакыт бирелде. Быелгы диктант сораулары Бөек Ватан сугышының төп вакыйгаларыннан тыш, юбилей даталары, махсус хәрби операция һәм Россиядә узучы халыклар бердәмлеге елына багышланган иде. Бик рухланып яздык, конечно же, и балаларга да бик нык ошады. Бу безгә киләчәктә күбрәк историяны, тарихны өйрәнергә канатландыра. Батырлар үлми, алар мәңге балкырлар дигән сүзләрне без еш кабатлыйбыз. Шуннан да батырларыбыз дана мәңгелек. Алар һәр вакыт халык күңелендә һәм хәтерендә яшиләр. Фәридә Гантинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.
1 апрельдан чисталык 2 айлыгы башланды. 2 айлык дәвамында оешма предприятиялар үзләренә беркетелгән урамнарда җыештыру, чист тарту эшләрен алып барды. Бу атна дәвамында мемориаль комплекста өмәләр гөрләде. Җәйге чорга чистарынып, төзекләнеп керү гадәти хәл. Оешма предприятие хезмәткәрләре бу көннәрдә үз территорияларын җыештыра һәм тәртипкә китерә. Әлеге эш оешкан төстә мемориаль комплекста да бара. Бу атнада бөтен район халкы берләшеп мемориаль комплексны тәртипкә китерде. Бүгенге көндә мемориаль комплекста өмә үтә. Бу безнең изге урында безнең бабаларыбызның рухы, чисталыкны бергәләп саклый. Һәр елны шулай эшкә киләбез. Сүйініп, дәртләніп келебіз, сүйініп рәхәтләндіріп эшлибез. Үзебезнең туган җиребез матур булсын, җиңү паркы матур булсын. Менә шушлай балалар, оныклар белән шушлай җиңү паркыннан ураганда да, ветераннарыбыз ураганда да күңелләребез барыбызның да шат булсын. Чисталыкны тәэмин итү актуаль мәсьәләләрнең берсе булуын аңлап, җыештыру эшләренә райондашларыбыз иртә яздан керешә. Быелгы өмә масса күләм булуы белән дә үзенчәлекле. Җиңүнең 81нче елсын каршы алып, олысы да, кечесе дә бу эшкә үз өлешен кертергә тырыша. Өмәгә килүчеләрнең кәефләре әйбәт, изге теләкле булсын дип, чиста булсын дип, матур булсын дип, һәм инде иң мөһиме, яу кырында һәлак булган райондашларыбызның, ата-бабаларыбызның рухлары шат булсын дип без биредә эшлибез. Ил көннәребез тыныч булсын. Күңелләребездә яу кырында һәлак булганнарга карата хөрмәтебез булсын. Һәм инде киләчәк буынга да шул хөрмәт хисләрен, тынычлыкның кадерен аңлатып калдыра алсак иде. Елда сайын катнашабыз инде. Көннәр матур, эшләргә. Үзебез өчен инде чисталык, шулай чистартып чыккач, күңелләр дә күр була. Каждый год ходим сюда, помогаем, стараемся, чтобы чисто было. Для себя делаем, для людей, чтобы чисто было в парке гулять. Бүген сугышчыларыбыз истәлеген ни өчен саклавыбыз һәркемгә якын һәм аңлаешлы җиңү паркын төзекләндерү, аны чиста тоту безнең бурычыбыз. Бу безнең хәтер. Әйләнә тирәбездә чисталык саклауга һәркем үз өлешен кертергә тиеш. Чисталык 2 айлыгына сез дә актив кушылыгыз. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Чернобыль айысында булган котышкыч аварияга 26 апрельдә 40 ел булды. Шул уңайдан туган якны өйрәнү музеенда чернобыльчылар белән очрашу үткәрелде. Чарада район башкарма комитеты җитәкчесе Эрик Салихҗанов, социаль мәдәни мәсьәләләр буенча район башкарма комитеты җитәкчесе орынбасары Марина Бәдретдинова, Чернобыль афәтендә катнашкан райондашларыбыз вафат булган ветераннарның тормыш иптәшләре дә катнашты. Кешелек тарихына фаҗигале дата булып кирип калды. Нәкъ 40 ел элек 1986 елның 26 апрелендә Чернобыль айысының 4-нче энергоблогында шартлау илебез тарихына куркыныч чынбарлык булып язылды. Быел без бу Чернобыль авариясына 40 еллыкны билгеләп үтәбез. Шушы көннәрдә музейыбызда чаралар үткәрәбез инде. Бүген очрашу шушы Чернобыль авариясын чистарту буенча безнең районнан бик күп кеше катнашкан, 13 кеше киткән. Эти мероприятия нужны для того, чтобы была память о том, что было, чтобы люди не совершали те ошибки, которые уже были допущены. Радиация, расползлась по всей Припяти, и по оценкам ученых еще будет присутствовать там более 100 лет. А эти мероприятия получают детей и более младшее поколение. Это память также, чтобы был мир и покой. Авария нәтиҗәләрен ликвидацияләүгә кешеләрне бөтен илдән китерәләр. Алар көче белән шартлаган реакторны каплау, радиацияның таралуына чик кую өчен дөньяда тиңе булмаган объект торгызыла. Шундый каһарманнар арасында безнең райондашларыбыз да бар. Мин где-то октябрь айларында кайттым. Башта минем орнына кеше булып чыктым. Хәзер кайттым, нигә кире часка. Ана соңында өзімнің контракт бар өткестен Мөслим районына қайтып ішке орнаштым. Мындай афаттар бір қашанда бізде қабаттанмасын. Өлгендерге дұға қылып, ешенлерге саулық сәлеметлік тілеп қалам мен. Өзі біздің район хужаларына да
Сезгә дә барыгызга да иминлек телим. Республикада бүген 2000 ярымга якын ликвидатор яши. Нурланыш нәтиҗәсендә күбесенең сәламәтлекләренә зыян килә. Чернобыль һәлакәте нәтиҗәләрен бетерүдә өлеш керткән 502 Татарстанлы дәүләт бүләкләренә ия була. Үле зонаның сирәк калган батырлары Рәйхан Әлмөхәмәтов, Николай Емельянов, Валерий Корнеев, Рафис Миңнуллин, Фәрит Төхвәтуллинга юбилей медальләре тапшырылды. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Район мәгариф идарәсе тарафыннан җирлектә төрле фестиваль һәм бәйгеләр үткәрелеп тора. Шундый фестивальнең чираттагысы Мөслим гимназиясе базасында узды. English Fest фестивалендә мәктәп театр коллективлары катнашты һәм тамашачыларга матур чыгышлар тәкъдим иттеләр. Әлеге фестиваль быел да инглиз телен үз итүче һәм яратучы укучыларны үзенә җәлеп итте. Чарада төрле мәктәпләрдән иҗат коллективлары катнашты. Алар тамашачыларга инглиз телендә тулысынча башкарылган үз сәхнә чыгышларын тәкъдим иттеләр. Фестивальдә катнашучыларны район мәгариф идарәсе җитәкчесе Лилия Хабибуллина сәламләде. Фестиваль үзе тулысынча инглиз телендә барды. Мәгариф идарәсенең планы нигезендә ел сайын инглиз теле укыган укучылар арасында театр фестиваль үткәрәбез. Максат әлбәттә телне камилләштерергә, шулай ук инде чит тел язучылар белән якыннан танышырга һәм инде үзеңне сәхнә иркен тотуда торадыр. Бүген бигрәк инде безнең җиңүче командалар чыгыш ясый. Булай инде гомумән 16 команда бу муниципаль конкурста катнашты. Һәм шуның 16-сы җиңүчесен без бүген фестивальдә калган мәктәпләргә тәкъдим итәбез. Фестиваль кысаларында танылган әдәби әсәрләр буенча спектакльләр күрсәтелде. Сәхнәгә аяк баскан һәр укучы үзен чын актер итеп хис итте. Шул ук вакытта укучылар үзләренең инглиз телен яхшы белүләрен дә испаттадылар. Шушы фестивальләр, бу фестиваль English Fest дип атала бит инде, алар чынлап та укучыларның сәләтләрен, иҗади сәләтләрен үстергән. Аларга кыюлыкларын арттырырга ярдәм итә. Без чынлап та бүген матур бәйрәмдә, менә гимназиядә күреп торасыз, шул хәтле матур итеп җиһазландырылган, бизәлгән гимназиябызда рәхәт итеп бәйрәм карап утырабыз. Безнең постановка Пиноккио театры, Буратино инде ул. Безгә нык кызык, без шулай шатбыз. Без нык кызык итеп бу театрны ятладык, һәрбер сүзләрне ятладык. Бүтән кеше бу театрда кызыксынланды. Безгә нык шалды инде бу театр. Фестивальдә чыгыш ясаучы һәр төркем матур сәхнә киемнәре, инглиз телендә иркен сөйләшүләре белән җәлеп итте. Фестивальдә катнашу мәктәп укучылары өчен үзен күрсәтү, үз көчләренә ышанычны ныгыту һәм яңа дуслар табу мәйданы булды. Фестивальне йомгаклап җиңүчеләргә истәлекле бүләкләр тапшырылды. Фәридә Гайнтинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Бәхет, мәхәббәт һәм ярату яшәгән йорт әллә каян үзенә тартып тора. Чөнки бу йортта яшәүче бәхетле парларның бер-берсенә булган ярату, ихтирам һәм хөрмәт хисләре йортларын шулай яктырта торгандыр. Искевәрәш авылында гомер итүче Галия һәм Гыйбадулла Нуриевларның йорты да шундый нурлы йортларның берсе. Тулырак Фәридә Гайнетдинова репортажында. Галия Паузейрак Мамадыш районы кызы. Кулында сатучы һөнәре турындагы дипломы булган кызны нәкъ менә Мөслим ягына эшкә юллыйлар. Район кулланучылар җәмгыятендә аны Искевәрәш авылына сатучы итеп җибәрәләр. Менә бит 3 малай үстердек инде. Берсе генә кыска гомерле булды инде аның 24 яшьтә мәрхүм булды. 2 малайыбыз Аллага шөкер исән. Берсе менә безнең кызда Төбердә калды, ул Себердә эшли инде. Ике семьяны бер итеп тигерләп яшибез, тегендә дә булышабыз, бу якка да булышабыз. Башта бу ин салдык, яңадан теге якта малайны үзе нык тырышты инде, ул якка үй салдылар. Бу Төбердә инде иптәшемнең Төбердә әткәй белән кәймендә бар ия. Шаялыгын, тапкыр сүзлелеген бүгендә югалтмаган Гыйбадулла абый. Булачак тормыш иптәше Галиясын сайлауына гомере буе сөенеп яши ул. Мин үзем гомер буе трак механизатор булып эшләдем инде. Бисемдә Мелорасиядә эшләдем, сельхозтехникада эшләдем. Аннан соң колхозга кайттым инде. Яз чыгып китәдек, кич кайтадык, авылларда тирештә күп дирдек. 48 ел бергә яшәүче Нуриевлар гаиләдә һәрвакыт бер-береңә ихтирам яшәргә тиеш. Ир белән хатын бер-берсен тыңлап, сүзсез дә аңлаша белеп яши ул диләр. Кеше күлдермичә тынычлап, матур итеп кенә яшәдек. Сабырлык күбрәк кирәк инде, сабырлык. Кай вакытта ишетмисең, кай вакытта күрмисең. Менә хәзер мин килен белән 15 ел яшим бу өйдә. Әни дип эндәшеп торалар, безгә шул инде җылы сүз җанадыгы булып тора инде. Галия һәм Гыйбадулла Нуриевлар өч улга гомер бүләк итәләр. Ни кызганыч, бәхетле әти-әнигә бер улларын югалту ачысында кичерергә туры килә. Бүген инде ике уллары гаиләле, янәшәләрендә яхшы йортлар җиткереп, барсы тату гомер итәләр. Киленнәре дә кайнана туфрагыннан Галия апаның. 10-нчы елда беренче малай өйләнде. 10 ай үткән ие, икенче өйләнәм дип кайтты.
Biraz uşatkan yorlar var iken biz rida bulup ikisini de tuylap ülendirdik. Şu iş alınıp bitkeni bir bölmede bir par yaşadı. Bir bölmede bir par yani iki bal atoda iki yakta da. Elbet onlar bile 3 yıl birge yaşadık. Min şunu ile bitiren minne de savur bir yanay bulmagan iken o vakitte. Udunun kengeşlerin biresinde Allah yaşlar bitin. Koyversin kubrek soruyorlar. En iyisini bir bilmegenin de yok dediler indeler. Bilgen kengeşlerim onlara birge tırıştım indi. Kızlar gelgəşində udimnim kızlar kebek kabul ettim indi yani. Bunu kızlar bilməkistan. Onlar tertipli kızlar indi. Ne sonday akıllı tertipli Kilinlerimiz de evet. Галия һәм Гыйбатулла Нуриевлар бүгендә бер-берсен ярты сүздән аңлап, моннан 48 ел элек башланган мәхәббәт хисләрен саклап яшиләр. Йортлары гөлләр, чәчәкләр белән тулаларның. Килгән кунакларны да елмаеп каршы алалар, яратып кунак итәләр Нуриевлар. Яшьләргә дә матур теләкләрен җиткерделәр алар. Сабырлык кирәк. Һәр вакытта да сабырлык кирәк. Һәр эшне адымга уйлап эшләргә кирәк. Ашыгуларына бер файда да юк. Ул таркату бик җайлана. Ну кире тидү яңадан бик узак була. Балалар ятим кала, аларны да уйларга кирәк, оныклар дип бөтенсендә. Семьяда төп шу сабырлык береңә-берең әдрәк юл кую инде. Киңәшләшеп эшләү. Күңеле хисләр белән тулган вакытта Галия апа үзенең күңел хисләрен шигырь юлларына сала. Күңелем телгәшләре дип исемләнгән беренче китабында чыгарган ул. Мин моны 50 яшьләрдә генә башладым, яшь вакыттан андый ni сыйфатым югыя, малай үлгәннән соң менә нинди үзгәреш килеп, төнгүн икеләрдә торып ядып куядыр дим, онытамдыр дип, йоклый да алмыйдыр дим, торып ядгач, аннан кире ята торган идем. Хәзер менә икенче китабыма уже шигырьләр әзерләп куйдым инде. Уйланырга вакытта күп хәзер, күз алдыннан үтә гомерләр. Яшәү кадерен без бит белмәгәнбез. Кичерәни безне бинуклар. Әни бәгырем зинһар ачуланма. Кайчан булганмындыр мин кырыс. Төннәребез үтә безнең әти. Караңга копларда йокысыз. Авылга килеп кергәндә үк аларның иң беренче өйләре тора шундый олы һәм шунсы сөендерә, ике малай да безнең авылда өйләр салып, бергә шулай теге гореф-гадәтләрне саклап авылыбызда яшиләр. Аларның инде безнең нинди генә чаралар үтмәсә дә, нинди генә эшләр булмаса да авылыбызда, алар һәр вакыт актив. Әҗирлегебез шушы матур гаиләләр белән көчле һәм алар белән хаклы горурлана. Галия һәм Гыйбатулла Нуриевлар гаиләсе нәкъ менә шушы гаиләләрнең берсе. Мәхәббәтле йортның нуры булып гомер итә алар. Фәридә Гайнтинова, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе. Район мәдәният йортында быел да яшь бүреләр фестивале үтте. 34-нче мәртәбә үткәрелүче район күләм талантлы балалар фестиваленең гала концертында Олма төшәрлектә урын юк иде. Мөслим шын талантлар бишеге. Яшь бүреләр район күләм фестивале инде 34 ел дәвамында яңа исемнәр ача. Иҗат бәйгесендә 10 яшькә кадәрге балалар катнаша. Күпләр өчен бу сәхнәдә тәүге чыгыш, сәнгать дөньясына беренче адым. Мөхтәрәм зур тамашачы караганда матур итеп җырлап, матур итеп сүзләрен әйтеп чыгыш ясаган, өйрәнеп, бу сәхнәдә катнашкан балалар, алар бер кашында тормышта җырлап, һичсез калмаячаклар. Яшь бүреләр фестиваленең гала концертында нәни артистлар сәхнәдә чын йолдызлар булып балкыды. Метрей башлангыч мәктәбе каршында эшләүче мәктәпкәчә яшьтәге балалар төркемендә тәрбияләнүче кызлар һәм малайларга быел үзләренең чыгышлары белән гала концертны ачу мөмкинлеге бирелгән. Her yılını балаларны иң кече яшьтән башлап барысында катнаштырырга тырышабыз. Хәтта 2 яшьлек балалар сәхнәгә менә безнең. Менә бу елда без 2 бию коллективы белән катнаштык. Һәр елны урын алабыз, Аллаһка шөкер. Һәм әти-әниләр, балалар, тәрбиячеләр барыбыз бергә бердәм булып эшлибез. Шуңа күрә дә уңышларга ирешәбез дип уйлыйм. Балаларны зур заллы сәхнәгә әзерләү өчен укытучы тәрбиячеләрнең генә түгел, ата-аналарның да шиксез сабырлыгы, баласына таяныч терәк булуы, теләктәшлек итүе кирәк. Минем 2 балаларым бетереп садигына җыри. 2-3 ел инде квадрат алар. Катнаша яшь бүреләрдә, беренче, икенче, өченче урыннар алып баралар. Җырларга биргә кемнәр өйрәтә балаларны? Тәрбиячеләр өйрәтә, өйдә безләргә җырлыйдыр яшь ягында. Бу конкурс балаларга нәрсә бирә дип уйлыйсызмы? Киләчәктә үзләренә өмет, киләчәккә тәрбия дип уйлыйм инде.
Фестивальдә биюләр аерым урын алып тора. Хореографик номерлар аларда катнашучыларның күплеге, костюмнарның купшылыгы, иштәлеге белән елдан-ел тамашачыны таң калдыра. Балалар сәнгать мәктәбендә эшләп килүче асы хореография коллективының яңа буын төркеме фестивальнең иң югары бүләгенә лаек булды. Наша группа называется «Аса новое поколение». Мы очень старательно танцевали этот номер, старались. Мы еще участвовали в конкурсе «Созвездие Йылдызлык» и получили в Казани 2-е место. Наш хореограф Ольга Станиславовна, мы ее очень любим. Яшь бүреләр ул гади фестиваль генә түгел, ул талантларны үстерүче, илһам бирүче һәм зур киләчәккә ачучы мәйдан. Кичкенә йолдызларыбызга бу илһамны бер кайчан да югалтмауларын телибез. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. Спорт яшьләрне генә түгел, өлкәннәрне дә үзенә тарта. Җирлегебездә үткәрелгән спорт чаралары моның ачык мисалы булып тора. Яшьлек спорт сарайында өлкән буын гражданнары арасында 3-нче буын 16-нчы республика спартакиада ярышларының муниципаль этабы узды. Өлкән буын вәкилләре арасында узган 3-нче буын республика спартакиада ярышларының муниципаль этабы быел да актив өлкәннәрне җыйды. Рушуган, Вәрешбаш, Михайловка, Мәлләтамак авыл җирлекләре, районның кортлар һәм инвалидлар йорты командалары монда ярышларны аеруча көтеп ала. Эти мероприятия проводятся у нас ежегодно, и, конечно, в этом году мы не остались в стороне. В этом спортивном зале сегодня примут участие наши спортсмены, возрастные спортсмены, которые померятся силами в настольном теннисе, в легкой атлетике, в плавании, в дарте и так далее. Жүзуге жүрдім, қодандарға жақты барып жүрдім енді жүзуде. Онан оту ярыстарын жарасам енді көбірі. Онысыға бар. Жүгірдім, женсірек жағында, қайларғана ұшақлы жүгіріп болмайым. Жүгіруінде жаратқан болып шаған бетімді. Бүтін міне таныш білішлерді көресің енді. Өзіңі шағыштырасың ешлер білән, қартлар білән. Өзіңің ештешлерін көресің. Минем да классташым да килейді, Наил Юлдашев минем классташым. Спартакиада хатын-кызлар һәм ир-атлар арасында 5 спорт түрі буенча барды. Җиңел атлетика, йөзү, өстәл теннисы, пневматик винтовкадан ату, дарс уеннарында һәр кайсы активлык күрсәтте. Шулай ук өлкәннәребез җиңел атлетика һәм пневматик винтовкадан ату буенча ГТО нормативларын үтәделәр. Я заняла 1-е место по метанию малого мяча. Это мне было 11 лет. После этого начала заниматься спортом, все виды спорта вообще. Я как воду пью, мне нравится. Потому что, когда занимаешься спортом, ты меняешься, ты кому-то нужна. Вот сейчас пенсионеры, если они здоровы, они должны тоже участвовать. Но они почему-то дома сидят. Жизнь нам дала только один раз. Bu yarışlar indi бигерәк тә менә шунда ветераннарга очрашырга, бер-берсен аңлашырга, бер-берсеннән күрешеп, исәнлек саулыкларын белешеп, аралашырга, шушы очрашуны көтеп алабыз инде. Бу елга бер бәйрәм безнең. Спартакиада елдагыча күңелле нотада тәмамланды. Җиңүчеләр медальләр һәм грамоталар белән бүләкләнде. Ни дисәң дә, мондай спорт чаралары үзеңнең егәрлекне сынаудан тыш аралашу, очрашу урыны да булып тора. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. Әлегә шулар, мен Лилия Шәймиева сезнең белән сау булашып торам. Исән-имин булыгыз.